الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hörmətli Huzur TV tamaşaçıları, efirdə İmamdan Sırıq degan tapşırım. İndi inşallah sizdən kelib erişkən sorularga şuşanda, şuşa studiyamızda hazretlərimiz, ustazlarımız bilan cavab tapa turgan tapşırı. Əgər də андай sorularınız qalğan, misallarına ekranda görən adresqa yollay alasız. İnşallah onlarını da tökməyəşni, indi tökməyəşmi bizdən hazretlərimizə eriştirgə tırışırız. Бүгінгі indi тапшыруға келгенде бізде қонақта Лайыш районының имам мұхтасибі, indi шул яқтынан бір түрлі ешлер білән дә эшләүчедегі хазрат деп әйтик, инде күп кенә проектларның авторы деп әйтик, Наил хазрат Абылханов. Наил хазрат, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Инде Аллах разый булсын сездән дә, эшләгән эшләрегездән дә, һәм инде бүген җавап кайтара торган җаваплардан да дип әйтик иншалlah. Амин, амин. Инде хазрат, беренче сорадан башлыйсым килә. Бұл яңгырый автобуста час пик вакытында, ягъни кеше шыгарым тулы вакытта, кешеләр салонда тыгызланып бара. Бу вакытта инде ир-ат башка хатын-кызларга, хатын-кызлар башка ир-атларга кагаларга мөмкин. Бигрәк тә җәй вакытында юка киенгәндә. Кайвакыт кызганыч вәсвәсәләнү дә сизелә. Бу гаип эшме? Алай булса, бу чиракта ничек качырга мондый вакыйгалардан? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллах вассалату вассаламу аля расулиллах. Бу мәсьәлә бик җиңел түгел, чөнки әлбәттә инде ашыктан ашык әйтсәк, ул гаип әйбер. Андый хәл булырга тиеш түгел. Булсын ул автобуста булсынмы, базарда булсынмы, яисә инде булса шундый кеше тулган җирдә булсынмы, кеше кибеткә керсәме, чыксамы, самолетта булсамы, андый әйбердән качырга кирәк. Чөнки ул шайтанның бер юлы, кеше вәсвәсәләнә. Нәрсә дисәң дә, яшь кеше, ире дә, хатыны да, кызы да, җегете дә вәсвәсәләнә. Шуның өчен андый бердән нәрсә ерак булырга кирәк. Аллаһ субханаһу ва тааля Куръан-ы Кәримдә әйткән: "Ва ла тaqrabu зина". Зина янына килмәгез. Теге батмагыз, атламагыз түгел, аңа аяксыз янына ерак булыгыз анардан. Ул шул әйбер кешене начарлыкка китерә торган әйбер. Ләкин шул ук вакытта инде була, без беләбез, теге берничек тә анардан качып булмый. Кайбер чакта кеше кыш көнне басып тора, тукталышта утыра, теге салкын чакта инде хусусан җәяү бара алмый. Яисә ерак җире булса, җәй көне булса да, шул утыра автобуска бит инде. Кеше тулы булса да, без бөтенебез шул транспорт белән йөрибез, бөтенебез бик әйбәтән аңлыйбыз. Шуның өчен кирәк анда кергәч тә эшенә ерагырак басырга, тырышырга. Аллаһ Тәгалә күреп тора эшене, барыбер тырышырга. Ислам дәүләтләрендә, мөселман илләрендә күргәнегез бардыр, аерым вагоннар ясыйлар. Метро булсынмы, хатын-кызлар өчен. Хатын-кызны саклый торган әйбер ул, һәм ирләрне саклый торган әйбер ул. Иншаллах, вакыты килеп җиткәч бездә дә андый практика булыр. Чөнки ул дингә хәтта бәйле булмаса да, ул бик файдалы әйбер. Хатын-кызның үз ихтияры белән хусусый бер урынга килеп басуы, теге аңа беркем кагылмый торган, шундый урынга, шундый мөмкинчелек булса, ул аның өчен файдалы әйбер. Хәтта ул мөселман булмаса да, нинди генә диннән, милләттән булса да, ул аңа файдалы әйбер. Без аны турында күп кенә күрәбез. Кеше, мисал өчен, мөселман иленә барса, шул ук Дубайга караса, ана менә шундый вагоннар бар. Нәрсә әйтәләр? Гади кешеләр, мөселман булмаган башка кешеләр, субханаллах, бу нинди матурлык, бу нинди гүзәл әйбер, чөнки ул ниндидер азатлык бирә. Теләсәң керәсең, ләкин ир кеше анда керә алмый. Хатын-кыз икесенә дә керә ала, бу вагонга да, теге вагонга да. Ләкин ир кеше шунда керә алмый. Бала гына һәм хатын-кыз гына. Әлбәттә, анда әйбер иншаллах өметләнәбез, бездә дә булачак. Хәзерге вакытта исә безгә нәрсә эшләргә, вагонга кергәч ераграк булырга, автобуска кергәч ераграк булырга, яисә ничек булса арка белән борылып нитеп,
барбар Аллаһ Тәала иншаалла күренә, ла юкаллифуллаху нафсан илля вус'аха, кешегә Аллаһ Тәала кешеннән килмәгән әйберне йөкләмәс. Шуның өчен инде анардан сакланырга, бик сакланып булмаса да эшендә булса сакланырга тырышырга иншалла. Иншалла. Инде бу сорауга җавап кайтардык. Иншалла, икенче сорау. Өс киеме, шул ук вакытта мәсәлән куртка киеп намаз укып буламы? Әлбәттә. Өс киеме чиста пак булса, теге нәҗес кирәкмәгән әйбер булмаса өстендә, әлбәттә аның белән укып була. Ул киемнәр без беләбез шариат буенча намаз укыганда кешенең гаурәте капланган булсын. Ул тун белән капланган булса да, ул гаурәте капланган өчен тун белән шулай итеп кеше намаз укый ала. Әлбәттә, хусусан салкын чакта, мисал өчен машинада кыш көне барабыз да туктыйбыз, намазны укыйбыз юлда, юл кырыенда. Мисал өчен намазлык беләнме, инде булса җәймә беләнме, кеше әлбәттә чишенмичә инде менә шунда булган эске кием белән намазын укый иншалла. Шул вакытта аяк киеме мәсьәләсенә килгәндә. Шулай итеп тә аяк киеме белән уку ул бер зарар түгел. Аяк киеме кешенең чиста булса, теге әлбәттә нәҗесләрдә, ниләрдә нитмәгән, теге пычранмаган, аяк киеме белән дә ярый, әлбәттә, ул без күрәбез шариатта да. Пәйгамбәр алейһиссалату вассалам, сахабалар, галимнәребезнең юлларында, сөннәтләрендә әлбәттә укылай иде ул. Кемдер әйтә, мәсәлән, аяк киеме намаз укыганда аякларны бөкләргә кыен дип, аяклар бармаклары инде, менә бармаклар кыйблага карап тормый бит. Шул яктан ихтилаф түгелме дип сорау бирүчеләр бар. Монда практик яктан карыйбыз инде. Әлбәттә, киезитек киеп теге намаз укырга бәлким җайсызрак мәчеттә иде. Ләкин мәчетнең идәне салкын булса, өлкәнрәк кешегә ул киезиктән өлкәнрәк кенә түгел, ул яшьләргә дә бәлким файдалырак шулай укырга. Яисә шул кыш көне. Ул бит инде карга ялан тәпи кеше баса алмый инде. Шул аяк киеме белән. Әлбәттә, инде гади мәчеткә кергәндә кеше аяк киеменнән узмый, сала аяк киемсез носкидан. Инде бездә безнең якларда һәм ул файдалы бөтен яктан кеше аяк баш белән намаз укыса әйбәтрәк булыр. Чөнки ул мәчетнең килемнәре дә саклана, чиста кала. Менә инде булса кирәкмәгән ширләр теге кешегә дә килми. Ул менә шулай итеп иншалла аягында булса, менә шул аяк башмы, хуф теге читекләр дип әйтгәндә булса, күн читекләр. Күн читеге, ул күн читеге шунда әйтсәк, ул да бит инде аяк киеме дип санала. Чөнки ул аяк киеме булмаса, анардан теге урамга чыга торган әйбер булмаса, ул саналмый шариатта. Аңа масах кылынмый хәтта. Шуның өчен ул бер дә зарар түгел. Практик яктан кеше карый, теге гадәткә карый, халыкның гадәтенә карый. Гадәт ул шариатта санала торган әйбер. Гадәткә карый, кыш көне ничек итеп, җәй көне ничек итеп, нинди илдә ничек итеп, читтән килгән кеше, мисал өчен, аның өчен бәлким читенрәк теге ялан тәпи ярамый дигәндә мәчеткә, бездә күп мәчеттә, һәм ул дөрес дип саныйбыз, мәчеткә ялан тәпи кертмибез, теге кеше кисен, бахил кына булса да кисен. Мәчеттә чиста кала, үзе дә чиста кала. Читтән килгән кешегә бәлким ул читенрәктер, ләкин ул файдалы. Аңлатабыз иншалла безнең менә шундый гадәт. Кайбер бик эссе булган илләрдә ул гадәт юк. Анда ул берничек тә була алмый да, бик эссе ул теге. Менә шулай итеп иншалла сорауга җавап булганда әлбәттә ярый иншалла. Ярый. Хәзрәт, инде тагын менә шул үз киеме дип әйтгәндә яки куртка киеп намаз уку мәсьәләсенә килгәндә, төрле кеше төрле җирдә эшли, намаз вакыты без өйдә булганда һәм өйгә кайтканда гына түгел, эш вакытында да туры килә. Кемдер заводта, кемдер инде офиста эшли, офиста эшләгән кешенең яра киеме чиста була дип әйтгәндә, заводта эшләгән кешенең киеме тузанланырга мөмкин, яки мәсәлән анда сервиста эшләгән кешенең вакыты инде чыгып килә, алыштыра алмый, май тамган, мәсәлән, аның тагын нәрсәләр белән намаз укырга ярый.
Инде әлбәттә әйтәбез теге чиста киемгә алыштырсак, ул бит намаз бер сүзсез теге чиста кием белән әйбәтрәк, ләкин шул тузан мәсәлән, май тамса, нинди кием белән ярый укырга, нинди кием белән ярамый. Чөнки теге бөтен кешенең дә эштән дә китәргә мөмкинлеге юк. Менә намаз укырга кирәк. Кием дә шундый менә пичрак дип әйтик инде. Ул яктан карасак, тагын шул аятка кайтабыз. Ла юкаллифуллаху нафсан илля вус'аха. Аллаһ Тәгалә кешегә күтәрә алмый торган әйберне йөкләми. Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям вакытыннан алып, бүгенге көнгә кадәр мөселманнар төрле илләрдә, төрле җирләрдә, төрле вакытларда яшәгән. Кемдер эшләгән килеш, кемдер чип-чиста килеш, барыбер бөтенесенә дә Аллаһ Тәгалә 5 вакыт намаз йөкләгән. Шуның өчен кеше булса, мисал өчен теге аның сез әйткәнчә мөмкинчелеге киемен алыштырып, хәер, әлбәттә, ул яхшы әйбер. Алыштырсын, уксын, ләкин мөмкинчелеге булмаса, субханалла, әйберендә, кия торган әйберендә нәҗес булмаса, нәҗес, ул әйбер пак дип санала. Май тамган булсынмы, яисә балчык булсынмы, ул пак әйберләр. Ул диндә, шариатта ул пак әйберләр. Хәзерге вакытта менә без аны теге бәлким исен индермайның теге исе, ләкин ул намазга кагылмый. Кеше киемен алыштыра алмаса, хәзер шуннан намазын ташласынмы инде? Юк, әлбәттә. Шул әйбер белән без дәгән шулай укыйбыз эшләгән чакта, бакчадамы, теге өйдәме? Шул кием белән керәсең дә, игә укый, я булмаса, игә кермәсәң дә, ишек алдында кадәр менә шунда намазлык җәйп укыйсың. Вакыт булмаса теге киемне алыштырырга вакыт, мунчалар керергә вакыт булмаса теге үзең дә. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин, Аллаһ Тәгалә андый авырлыклар безгә йөкләмәгән. Нәҗес булмаса, бөтен әйбер нәрсә пак дип саналыр. Инде алдагы сорауда шушы намаз белән бәйле булган күрә сорауны бирим, аннан соң инде шушы намаз темасына дәвам итәрбез. Футболка һәм майкада намаз укып буламы? Футболка шул шундый кыска кием, җиңнәре кыска булган әйбер бит инде. Аның белән намаз укырга ярый, әгәр дә ки ул кешенең тәнен капласа. Намаз укыганда ачылмаса, арттанмы, алданмы, кыска гына шундай әйбер булса, ул бит ачыла, бөгелсә кеше, аның гаврәте ачыла димәк. Һәм ул бит теге ничек әйтергә, тәнгә ябыша торган әйбер булырга тиеш түгел. Ягъни менә тәнне тулысынча күрсәтә торган шундай әйбер, ул гаврәтне, тәнне капламый торган дип саналар. Шуның хәтле белән бөтен әйбердә кешенең күренә, ул нәрсә, ул гаврәтне каплый торган әйбер дип саналмас, Аллаһу а'лам. Шуның өчен ул бераз теге иркенрәк һәм озынрак булса, аның белән иншалла намаз укырга ярый. Менә майкага килгәндә. Майкалар төрле булса, төрле була. Без классик майканы әйтәбез инде теге, хәтта ки ни күренә, җилкә күренә торган дип әйтик инде. Менә моннан кадәр чыгып тора торган. Хәерлесе инде әлбәттә кеше өстенә тагын нәрсә булса, япса. Инде бер әйбере дә булмаса, укый иншалла шулай итеп басып. Бер әйбере булмаса. Кем белгән, кеше бәлким төрмәгә эләккән. Алла сакласын, аның бер әйбере дә юк, башка әйбере. Яисә тартып алдылар, Алла сакласын, төрле ашраклар була. Яисә пычранды, менә нәҗес. Нәҗескә тиде дәген, мәҗбүри намаз вакыты чыга, баса да укый шуның белән. Баса да укый шуның белән. Ләкин инде менә без яшәгән гади тормышта, әлхәмдүлилләh, Аллаһ Тәгалә киемнәр безгә биргән. Бүгенге көндә киемнәргә андый зур ихтыяҗ юк. Элекке заманда кебек. Чөнки элекке заманда кеше бер киемне гомер буе кияргә мөмкин. Хәзер кешенең киеме булмаса да закят фондына мөрәҗәгать итә, хәйрия фондларына мөрәҗәгать итә алса да, ким дигәндә үзенә бер күлмәк бирәләр, намазга ярый торган. Әлхәмдүлилләh, безнең ул яктан тормышыбыз, әлхәмдүлилләh, Аллаһ Тәгаләгә мең шөкер. Шуның өчен тырышабыз, андыйга җитәргә түгел. Кияргә иркен һәм җилкәне каплый торган кием.
Ama namaz kiyimi hem Müslümanın gündelik kiyimi. Алар беренсе белән аерыламы һәм менә намазга нинди киемнән басу хәерлерәк? Менә сәйттәгез носки турында искә алдыгыз, аяк башлар, түбәтәй мәсәлән, ул киешлеме юкмы? Шапаннамы, или инде озын җиңдән курткалар нәрсәләрдән менә иң шундый мөлаем кием дип әйтик инде. Гадәттә инде әлбәттә намаз киеме һәм көндәлек киеме аерылмый, чөнки кешенең гаврәте гел каплана. Намазда гына түгел. Ләкин әлеге заманда безнең кайбер киемнәр белән намазны бигелгәндә ул башка төрле киеме үзе үзгәрә кебек сыйфатлары. Мисал өчен спорт киемнәр. Ул спорт белән шөгыльләнгәндә ярый, ләкин намаз укый башласаң ул бөтен тәнне теге күрсәтә башлый. Кеше бигелә дигән аның бөтен әйбере нәрсә күренә башлый. Шауып йөргәндә ул бик әйбәт, ләкин монда ярамый инде. Шуның өчен иң хәерлесе без әйтәбез, намазда кешенең гаврәте ябык булырга, ул нәрсә дигән сүз, ул теге кием генә түгел, ул менә шундый иркен кием булса. Сез әйттегез чапан, бик әйбәт әйбер ул. Бик әйбәт. Чапаннан кеше намаз укыса бик әйбәт. Ул җиңел генә киде дигән бетте шуның әлхәмдүлилләh бөтен гаврәтләре хәтта аста майкасы булсынмы, футболкасы булсынмы, бөтен гаврәтләрен, бөтен ниләрен bir әйбер белән сырау шишелде. Ул бик әйбәт. Без әйтәбез түбәтәй. Түбәтәй ул намазда гына түгел әлбәттә. Кешегә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең сөннәтеннән һәм сахабаларның сөннәтләреннән һәм безнең бөтен галимнәребез сөннәтләреннән ир кешегә түбәтәйсез, ягъни ялан баш йөрү ул яхшы итеп кара теге әйбәт гадәт түгел ул. Ул әйбәт гадәт түгел. Ул әдәпсезлек хәтта дип санала. Әдәпсезлек. Әлбәттә ул харам, гынах әйбер түгел. Кеше гынахланмый түбәтәен салса. Ләкин ул матур түгел ул. Хусусан Раббул Аламин Аллаһ Тәгалә галәмнең Раббысы каршысына кеше басканда, теге шундый матур булмаган, ничектер үзенә дә ошап бетмәгән теге шундый инде килеп басса, без өчен дә зур инде булса җитәкче янына алай бармыйбыз. Матур киемнән шулай итеп Аллаһ Тәгалә каршында да. Иң хәерлесе шулай. Шапаны әлхәмдүлилләh, шапаны да сатып алып була. Аның да бәясе әлхәмдүлилләh кеше сатып ала. Иендә торсын, ярар, урамда йөри алмаса да иендә торсын. Намаз укыганда яисә мәчетендә торсын. Безнең кайбер авылларда әлхәмдүлилләh ул гадәт сакланган. Күп авылларда, күп җирләрдә кеше намазга килгәндә ир кеше шапанын мәчеттә саклый. Мәчеткә килгәндә үз шапанын киядәген, шул шапан белән намазын укый, чыкканда аны салып калдыра. Ул бар. Күп кенә әлхәмдүлилләh мәчетләребездә бар. Ул әйбәт гадәт. Иендә дә шулай ук, нәкъ шулай итеп. Хатын-кызларыбызга әлхәмдүлилләh без ул әйберне аңлата алабыз. Аллаһ аны кабул итә, ирләрдән ул кыенрак. Әлхәмдүлилләh менә шул әйберне онытырга түгел, ул әһәмиятле әйбер. Чөнки кешенең гаврәте ябылмаса, яисә күренеп торса, бөтен яктан аның намазы кабул була алмый. Гаврәт ачык булса, намаз кабул булмас. Аллаһ Тәгалә үзе генә сакласын, намазларыбызны кабул итсен. Инде мин искә төшерәм хөрмәтле тамашачыларыбызга, эфирда имам насыр дигән тапшыру бар. Бүген бездә кунакта Лаеш районының имам мөхтәсибе Наил хәзрәт Әбүлханов. Наил хәзрәт, әйткәнемчә, менә без бик күп тапкырлар сөйләшкән бар гаврәт турында да, ләкин шулай искә төшерсәк иде, хатын-кызлар инде гаврәте һәм иратлар гаврәте каян-кая кадәр һәм иратларга да, мәсәлән, сез инде әйткәнегезчә, намазда менә кендектән генә түгел бит, инде без теге күбрәк кинәтлебез. Менә идеаль теге вариант дип әйтик инде, кайсы җирле капланса, иратларныкы да ниндирәк менә ниләр бар, мустахаб яклары бар. Ирләрнеке сез дөрес әйтегез, кендектән алып тезләргә кадәр. Тезләр керә. Әлбәттә. Һәм хатын-кызларныкы ул нәрсә бөтен тәнне
ненен йөзеннән һәм кулларыннан гайре бөтен тәне аның нәрсә гаурат булыр. Инде иң хәерлесе намаз вакытында һәм әлбәттә ирләргә намаз укыганда кендектән генә түгел, җилкәләрендә дә әйбер булырга тиеш. Хаҗда кебек. Кеше ир кешенең гауратын белергә теләсә, һәм иң ким булган теге кием, менә хаҗиның киеменә карасын. Хаҗиның бар нәрсә, шуннан теге изар дип атала, киенә торган кием, кендектән тезләргә кадәр һәм өстенә. Шулай итеп нитә. Киеме? Менә шул хаҗиның киеме ул минималь булган нәрсә, безнең өчен кием. Шулай итеп намаз укырга ярый. Шундай кием белән. Инде әлбәттә кеше хаҗда булмаганда, гади вакытта күбрәк киенсә, күбрәк теге капланса, җиңел үзенә дә намаз укырга җиңел. Ул бит инде без үзебез дә аны күп күргәнебез бар. Теге намаз укыган чакта кеше бөгелгәндә, ачылдымы юкмы теге яктан, бу яктанмы? Тартыпмы куя. Яисә намаз укыганда керәсең дигән субханалла, кешеләрнең теге аркалары, билләре күренә. Ул бөтен әйберләрдән кеше качса, һәм шунда чапанын кисә, иң хәерле гамәл ул. Әлбәттә. Хатын-кызларга да инде әлбәттә шулай ук, теге шалбардан намаз укулар, яисә инде шунда кыска киемнәрдән намаз укулар, ул матур гамәл түгел ул. Аллаһ Тәгалә каршына басасың, ише ул Аллаһ Тәгалә күреп тора. Ул матур түгел. Аны кирәк ничектер капларга кием бирде ишсең Аллаһ Тәгалә. Мөмкинчелек бирде инде, шунда кие алмыйсың. Әлеге заманда кеше булмаганнан кием ясый иде, булмаганнан, үзе тегеп булмаганнан. Нинди дә булса теге тукма алып үзенә ничек тә булса капларга. Безнең хәзер киемнәр шуннан тулган. Нинди генә теләсәң, гарәпме, французмы, нинди генә булса киемнәр. Без аларны кие алмыйбыз гына. Ул нинди гадәт ул, субханалла. Шуның өчен кияргә кирәк, капланырга, хусусан намазда. Гомумән алганда менә күп тә курайттыгыз, каплау гына җитмик. Формасын да күрсәтмәскә кирәк дип. Шул. Ягъни инде пәйгамбәрнең хадисе бар, теге кыямәт көн алдыннан хатын-кызлар киенгән булырлар. Ләкин киенмәгән дә күп булырлар. Киенгән һәм киенмәгән бер үк вакытта. Ул нәрсәнең киеме бар дигән сүз, ләкин ул капламый. Яисә күрсәтә. Киеме бар, ләкин ул кием киресенчә күрсәтә, күбрәк капламый. Киемнең ул бер төп максаты, төп функциясе. Кием функциясе үтәлми. Ул нәрсә ул капларга тиеш. Ул бит инде субханалла кешене яклый торган әйбер. Кешенең тегене Аллаһ Тәгалә шуның өчен дә биргән кешегә киемне. Һәм матурлык өчен, вазина, һәм зиннәт өчен. Матурлык өчен. Хусусан инде намазда, чөнки намазда кеше ул бит намазда гына түгел, ул Аллаһ Тәгалә каршысында аның аудиенция бар, ул Аллаһ Тәгалә белән сөйләшә. Кеше баскан Аллаһ Тәгалә белән сөйләшкән кебек. Anta abudallahu ka'annaka tara. Аллаһ Тәгаләгә күргән кебек гыйбадәт кыласың. Шунда кеше намазда ул нәрсә дөньясын онытып намаз укырга тиеш. Һәм әлбәттә матурланырга, ничек тә булса матур кием белән. Шулай итеп, иншалла, андый намазлар, әзерләнгән намазлар кешегә үзенә дә җиңелрәк, һәм Аллаһ Тәгалә аны иншалла кабул итә. Иншалла, шулсын без инде әйтәбез, менә бер төрле байлык булса без аны яшерәбез дип. Инде гадәттә әгәр дә акчаңны күп икән яшерәсең килсә, аны без күрсәтмичә куябыз. Бу чиракта инде мәсәлән бер караганда кесәгә күп итеп алтын тагып куйганнан соң кабарып теге торгач күренми, ләкин бар икәне күренә бит. Шуның бездә инде киемнәрне саландырып каплаган бит, каплаган, формасы кала. Менә инде шул яктан инде кайсак иде, чөнки әйткән өчен бик күп тапкыр без аңа игътибар бирәбез, намазда гына түгел, гомумән тормышта да һәм намазда да. Алар инде аерылмый, чөнки беркемдә үзе белән икенче комплект кием җитмик җилкәсендә. Намаз вакыты, хәзер бу кыска шотыкларны салып атам да намаз укыйм әле дип итмибездер. Иншалла, инде Аллаһ рәхмәт булсын шушы сорауны биргән кешебезгә.
Инде хатын-кызлар турында шулай сорау бирелгән. Хатын-кызлар чылбыр, беләзек, алка киеп урамга чыга аламы? Яки кием өстенә чылбырны чыгарырга ярыймы? Шул инде мәсәлән, кулаклар капласа, алканы чыгарып калдырырга ярыймы? Ниндирәк менә шундый очракта безнең кагыйдәләр бар. Алкаларны теге анда ниндер озон алкалар булса, менә шуннан күренә торган алкалар, аларны кашырып булмаса, калай инде ул. Булай теге кулакларны калдырып та алкалары күренә, шуның өчен генә кулакларын да япмыйлар. Ул ярамый инде әлбәттә, чөнки ул биткә керми, битне шуннан бара ичинде. Битне границасы. Аның ишеге шуннан дигән сүз нәрсә? Хатын-кыз үз гавраты шуннан китә бит инде, аны нәрсә ябырга кирәк. Бу җирләрне хатын-кызга ябырга кирәк. Муеннар шулай гаврәткә керәме? Муен шуннан инде әлбәттә муенны да кеше, хатын кеше нәрсә муенын яба. Чылбыр белән теге ачык җирдә булса тәнендә әлбәттә инде ул теге ярамый. Чөнки гадәттә чылбырны нәрсә кая йөртәләр хатын-кызлар? Муенда ишендәме? Муенда һәм беләзек турында сүз бар әле. Беләзектә. Беләзек ул ярар әле, ул шунда хәтле төшсә дә. Без әйтәбез, гаврәте ачылмасын. Киеме өстендә булса, киеме өстендә. Менә мисал өчен күлмәк һәм күлмәк өстеннән элек шулай кияләр безнең әбиләр. Теге нинди булса, муенса кебек теге шундай әйберләр, әйме? Изү бар идеме шундай әйбер? Шундай әйберләр. Алар теге бик әле инде ихтияры бар, җәлеп итә торган әйбер булмаса, ул иншалла ул ярый. Иншалла ул әйбер ярый. Теге анда артык бик шундай җитди мәсьәлә түгел ул. Ләкин инде бик күзне җәлеп итә торган, кешегә күз тиярә торган әйбер булса, аны без киңәш итәрдек кимәскә. Чөнки кешенең күз тиюе дә бар. Бик күп кешенең күзе тия, хусусан кеше урамда йөрсә, хатын-кыз урамнан уза дагын белми аның күпме күз тигәнен. Башка хатын-кызның күзе тия. Начар итеп караган кешенең күзе тия. Шуннан соң кеше исе китә, минем каян бу бөтен хасталыклар ниләр. Әле җитмәсә, ул үзе дә фотога куеп, статусына тегесенә монсына куя. Аннан соң исе китә, нишләп минем теге эшем уңмый. Укуда нинди дә булса теге мәшәкать туа. Син үзең җәлеп иттең. Үзең бөтен матурлыгын күрсәттең дәген, сиңа күз тиде. Күз кешегә бик күп тия. Кешенең күзе тия, җеннең күзе тия. Без аны белмибез, ләкин Аллаһ Тәгалә белә. Аллаһ Тәгалә күрә. Һәм шул бер кешегә бик зур зарар китерә. Ул матурлык мәсьәләсе генә түгел, менә шул зарар мәсьәләсе дә. Иң хәерлесе кеше анардан ерак булсын. Хәсәдчеләр, күз тиючеләр, алар күп. Анардан ерак булырга кирәк. Ничек үзеңне саклыйсың, күрсәтмә байлыгыңны. Субханаллах, ул бит инде Аллаһ Тәгалә сиңа биргән, теге мактаныр өчен түгел. Ниндидер теге моннан да алтын, тегеннән дә алтын, мондан да ялтырый, тегеннән дә ялтырый. Ул матурлыкка да керми хәтта әлеге көндә. Һәм кешегә теге шулай итеп чыгып киенсә, ул беләбез бит инде. Күз тия һәм кирәкмәгән күзне җәлеп итә. Аллаһ Тәгалә сакласын, андай бердән ерак булырга кирәк. Инде минемчә бүген көндә иратлар кызыгып карасалар, хатын-кызлар киресенчә әле хәтта ки көнләшеп, ни белән хатын-кызлардан күбрәк тә тиергә мөмкин әле. Күбрәк. Ул бит инде кешенең гадәттә, ул бәлким үзе дә тыя алмый үзен күз тиергәндә. Кемнеңдер күзе бик каты, ул ки әл-айнул хак дигән пәйгамбәр саллаллаһу күз тию ул чынлап торып бар. Чынлап торып та ул күз тию бар, күз тия кешегә. Анардан сакланыгыз. Шуның өчен укыйбыз кул аузу би раббил фалак сурасын, кул аузу би раббин нас сураларын үзебезгә, балаларыбызга аны укыйбыз, теге шкыртып та укыйбыз, гел аны укып торабыз. Ләкин шул ук вакытта кеше теге менә төнлә кыска юбкадан хатын-кыз йөрсә, барыбер кем булса да, кашан булса да тия ана. Шулай итеп монда да теге гел шулай бизәнеп йөрсә, аңа бит инде бар күзе дә тия, гөнаһка да батачак ул. Шуның өчен ул бердән ерак булырга.
Иншалла һәр безгә шундай белән ираклар насыйп итсәйде. Инде хәзрәт гади бер сорау, тәкбир тәшрик нәрсә ул дигәннәр? Тәкбир тәшрик? Әйе. Ул шул тәшрик көннәрендә әйтелә торган тәкбир, ул Корбан гаетеннән соң ишкән. Без әйтәбез, тәкбирләрне әйтәбез, намазлардан соң Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, ла илаха илляллаһ, Аллаһу акбар, ва лиллаһил хамд. Аллаһу акбар, ла илаха илляллаһ, Аллаһу акбар, ва лиллаһил хамд. Бу икенче тапкырында шул тәкбирләрне без әйтәбез шул көннәрдә. Ягъни Корбан гаете вакытында була бу дип әйтгәндә. Әйе, әлбәттә. Менә Корбан гаете унысы бит инде. Һәм анардан соң тагын 3 көн. Ул шул тәшрик көннәре. Теге көннәр тәшрик көннәре дип атала. Шунда без аны әйтәбез, әлхәмдүлилләх. Инде без искә төшерик үзебезнең хөрмәтле тамашачыларга. Унысы дип әйткәндә инде ул Зөлхиҗҗә ае турында сүз бара. Бу хиҗри айлар, алар үзгәрми. Теге 10нчы инде анда теге февраль яки март дигән сүз түгел. 10нчы Зөлхиҗҗә ул әлбәттә күчеп бара. Инде теге ансына игътибар итәсе юк, ләкин бар безнең мәсәлән 9нчы Зөлхиҗҗә Гарәфә көне һәм менә 2нче көнендә 10нчы Зөлхиҗҗә инде безнең хаҗиларыбыз да Корбан чала Мәккәдә дип әйтгәндә. Инде менә монда калучылар шулай Корбан чалалар. Ул 10нчы Зөлхиҗҗәгә туры килә һәм әле ул дәвам итә. Безнең тагын 3 көн. Менә шушы 3 көндә дә бит инде безнең иншалла чалып була һәм тәшрик көннәре дә шушы көннәр булып санала. Һәм инде менә тәкбир тәшрик нәрсә ул дигәндә һәр намаздан соң инде ваҗиб. Ул аның хөкеме ие ул тиешле әйбер һәм нәрсә әйтәсем килә, ул намаз вакытында гына түгел, башка вакытта да була әйтергән. Ул кешенең күпме әйтсә дә аның әҗер савабы иншалла кимеми. Безнең ул гадәткә кергән халыктан итеп, әлхәмдүлилләх, мәҗлесләрдә дә, шул Корбан ашларында да, хәтта Корбаннар узгач та, Корбан итеннән пешерелгән аш булса, ул тәкбирләрне барыбер әйттерәләр хуҗалар. Ул ярты ел булса да, ул инде әлбәттә гадәт кебек кенә без аны кабул итәбез, ләкин шул тиешле булган вакыт ул кайчан шул көннәрдә сез искә алган көннәр. Ягъни вакыт безне рутмаска тиешле булып тора инде. Ая, анан маскан намаздан соң әйтергә. Менә гомумән кемдер сорау бирә, менә гаит, ике гаит безнең бар бит инде, ураза гаите, бар Корбан гаите. Менә өйдән чыгып, гаиткә, мәчеткә барганда нинди сүзләр, нинди зикрләр әйтергә кирәк? Шул тәкбир тәшрикләрен икесендә дә әйтергә кирәкме, әллә берсендә генәме? Менә ничегрәк менә шушы бәйрәм рухы буларак бармы зикрләр аерым? Ул тәкбир, ул бит инде Аллаһ Тәгаләне зурлау. Тәкбир ул Аллаһу акбар дигән сүзне әйтү тәкбир дип атала. Кәбир, тәкбир. Әлхәмдүлилләх дисәң тәхмид дип атала ул. Субханаллах дисәң тәсбих дип. Бездән шул тәсбих кына кирип калган инде, тәсбих әйтәбез дигән. Тәкбир дә шунда. Әлбәттә ул ел дәвамында да ярый әйтергә. Хусусан шул гаетләрдә, ике гаеттә, Корбан гаетендә шул тәкбирләрне әйтәбез. Ураза гаетендә дә уразага чыккач безнең авылларда гадәт кешеләр урамның башыннан җыелып чыгалар, гает намазына чыгалар да кешеләр кушыла бара намазга, мәчеткә хәтле авылның төрле ниләрдән элекке заманда бар иде, ул хәзер күп авылларда сакланган. Шулай итеп бергә килеп җитәләр мәчеткә. Тәкбирләр әйтеп киләләр. Авыл җыела да, шунда бер кешеләр иратлар инде әлбәттә киләләр шунда намазга. Хатын-кызлар да аларга да рөхсәт. Әйтергә кирәк, гаетләргә хатын-кызларга да рөхсәт килергә. Бездә ул гадәт юк, ләкин ул рөхсәт бар. Тәкбирләрне шунда да әйтәбез инде, әлбәттә гадәтләр шул гаетләргә чыкканда намазларда һәм шул тәшрик көннәрендә намазлардан соң иншалла. Гомумән алайса алганда менә зикр кылыгыз дип әйткәндә, күбрәк зикр кылыгыз дип әйтәбез бит инде. Бу тәкбирне шулай ук шушы зикрләр рәтенә кертеп әйтә алабызмы? Әлбәттә. Ул зикрләрнең патшасы, ул зур зикрләрнең иң зурларыннан берсе. Алайса безнең тәрҗемәсендә аңлатып китик инде. Аллаһу акбар, Аллаһ Тәгалә иң бөек. Аллаһу акбар, ла илаха илляллаһ,
Аллаһ Тәгаләдән башка иләһ, гыйбадәткә лаек булган ниндидер зат юк. Ла илаһа илляллаһ, Аллаһу акбар, Аллаһ иң бийек. Аллаһу акбар ва лиллаһил хамд. Аллаһ Тәгаләгә хәмд. Хәмд ул мактау. Менә шундый матур сүзләр белән без Аллаһ Тәгаләне зурлыйбыз. Зурлыйбыз. Ул зикр, Аллаһ Тәгаләне искә алабыз үзебезгә. Йөрәк тула иман белән әлхәмдүлиллаһ. Һәм шул ук вакытта Аллаһ Тәгаләне дә зурлый. Кеше ул зур әйбер. Ул бик зур әйбер. Аны кеше гел әйтеп торса да, аның әҗер саваплары арта гына бара. Аннан соң шушы зикергә карата тагын бер шундый сорау кызыклы гына. Хаҗилар безнең инде шулай ләббәйк Аллаһ дигән безнең шулай зикр әйтәләр бит инде хаҗ вакытында. Бер караганда ул зикерне үзеңнең һәр вакыт Аллаһ каршында икән онытмас өчен Умман әйтеп йөрергә ярый, менә зикр буларак. Без бит инде барбыр, монда да Аллаһның каршында дип әйтик инде. Ул бәлки хаҗ вакытында теге ният вакытыннан соң тәкбир буларак әйтәдер инде. Гади, менә без гади халык, без мәсәлән бүген көндә хаҗда түгел ди, ләкин шулай ук менә шушы зикерне әйтеп йөри алабызмы? Ләббәйк Аллаһумма ләббәйк. Ул хаҗда әйтелә торган зикр. Безнең өчен әлхәмдүлиллаһ зикрләр күп калдырган пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям. Бик күп. Һәр намаз артыннан без әйтәбез 33 тапкыр Субханаллах, Әлхәмдүлиллаһ, Аллаһу акбар. Без әйтәбез иртәнге зикрләрне, кичтәге зикрләрне. Без Аллаһны бөтенесен Әлхәмдүлиллаһ пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям өйрәткән. Йөргәндә Астагфируллаһ, Субханаллаһ, ла хаула ва ла куввата илля биллаһ. Ул бөтен зикрләрне кеше әйтсә, ул менә шул сез әйткән тойгылар барлыкка килә. Ләббәйкәне калдырыйк хаҗга. Һәм инде алайса һәрберебезгә дә теге шын күңелдән хаҗга омтылырга, шушы зикрләрне шунда әйтер өчен иншалла. Инде без омтылсак, омтылмасак та хәзерге вакытта ни кызганыч сүзем белән әңгәмәне инде тәмамларга мәҗбүрбез, чөнки вакытыбыз чыгып килә. Иншалла калган шундый матур тапшыруларда күрешергә Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Бүгенге сезнең вәгазьләрегез, җавапларыгыз өчен рәхмәт, Аллаһның рәхмәте булсын. Һәм инде әлбәттә сезнең саулашабыз хәзрәт. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Хөрмәтле хозур ТВ тамашачылары, эфирда Иммунан сорок дигән тапшыру иде. Инде искә төшерәм, бүген бездә кунакта сездән килгән сорауларга җавап кайтаручы хәзрәтебез Лаеш районының имам мөхтәсибе Наил хәзрәт Әбелханов иде. Әлбәттә, әле сорауларыгыз калгандыр һәм бигрәк тә менә хәзрәтләр җавап кайтарганда тагын да сораулар күбәеп тора. Менә бу аспекты бар. Аларны иншалла безгә юллый аласыз. Менә экраннарда адресларыбыз чыгып тора. Шушы адресларга юлласагыз, иншалла мөхәррирләребез үзебез хәзрәтләргә төкми-чәкми җиткәргә тырышырбыз. Бүгенгә сезнең белән саубуллашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Раббыбызның сәламе, рәхмәте барчабызга да ирешсә иде.